Хайырлы кеш, тур эфирден алқар жарылышы, сіздің білән Рузиль Мингалимов. Алға таба бүгінгі тіп темалар хақында. Грипп білән ауырушылар соны эпидемиологик бұсаға көрсеткішінен артып кетті. Ауырыны бұлдырмай қалу үшін нендей чаралар көрерге. Сәлемәтлік сақлау идарәсе башлығы сөйледі. Бардым исполкомға, мен айттылар, бір 50 ел күтсәгіз, может быть, оларсыз деп. Президентқа қадар хат язған. Чечнядағы хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан ветеран үзенә тиешле торакны ала алмый. Татарстан порталынан дәүләт хезмәтләренең Россия порталына күчәбез. Электрон мәгариф системасы кая китәчәк һәм бу үзгәрешләр ата-аналар өчен файдага булырмы? Ләйсән Ханова ачыклады. Санкциялар комбинат үсеше өчен файдага булды. Халык предприятиесе юбилей ел уңаеннан нәтиҗәләр ясый. Камал театрының тиздән шоуда гастрольләре башлана. Шәһәрдәшләргә нинди спектакльләр тәкъдим итәчәкләр? Артистлар бу хакта журналистларга сөйләде. Бик нык уйландыра торган спектакль. Менә бу действительно кеше ир белән хатынның берсенә булган мөнәсәбәтләре тормышта яшәгән. Шәһәрдә H1N1 вирусы белән авыручылар саны 35-кә җитте. Авыручыларның хәле уртача 25 шәһәрдәшебез савуга таба бара. Аларны өйләренә чыгарганнар. Йогышлы авырулар хастаханәсендә 6 олы кеше һәм 4 бала дәвалана. Көн саен 200-гә якын кеше диярлек мөрәҗәгать итә. Әмма күп очракта нигезсез ди табиблар. Кайсы очракта табибка бара кирәк. Гриппка каршы нинди чаралар күрергә? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Йогышлы авырулар хастаханәсендә авыруларны 6 бокста кабул итәләр. Кайчак кабул итү бүлмәсендә чират көтүчеләргә озак утырырга туры килә. Узган ел белән чагыштырганда быел хастаханәдә дәваланучылар саны 327 кешегә күбрәк. 1700 пациентны анализлар нәтиҗәләренә карап хастаханәгә салудан баш тартканнар. Йогышлы авырулар хастаханәсе белгечләре барлык шифаханәләрдә дә дуңгыз гриппы турында беләләр. Беренче симптомнар буенча авыруны урында ук билгели алалар ди. Столько людей приходит в наш стационар. Безнең стационарга кеше күп килә. Бу исә чынлыкта да авыру кешеләргә ярдәм күрсәтергә комачаулый. Иң беренче чиратта хата авырулар госпитализацияләнә. Госпитализацияләнгән авыруларның якыннары күп очракта хастаханәгә хәл белергә керергә тели, әмма бу тыела, учреждениедә карантин. Дәваланучылар янына керү якыннарның сәламәтлегенә зыян гына сала. Я вас предупреждаю о том, что все двери. Мин алдан әйтеп куям, барлык ишекләр ябык. Әгәр якыннарыгызга кирәкле әйберләр алып киләсез икән, постта калдырыгыз. Санитарлар бар нәрсәне дә тиешле адресатка җиткерә. Бүген журналистлар белән очрашуда сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе грипп килгәнен көтмәскә, вируска каршы препаратларны сәламәт кешегә дә эчә башларга кирәк дип белдерде. Әлегә фәнни яктан исбатланган H1N1 вирусына каршы 3 препарат билгеле: Алексабаев Ингаверин, Риленза, Тамифлю кулланырга киңәш итте. Күпчелек даруханәләрдә тәкъдим ителә торган римонтадинның дуңгыз гриппына каршы тора алуы исбатланмаган. Первые же дни. Беренче көннәрне үк препаратлар кулланырга кирәк. Суган, сарымсак белән генә булмый. Күп кенә шәһәрдәшләр гриппны аяк өстендә үткәрә алам дип уйлый, эшкә бара. Бу очракта кайнар сөт, сарымсак иснәп кенә котылып булмаячак. Кискен тын юллары инфекциясы һәм грипп юктыручылар саны эпидемиология бусагасы күрсәткеченнән 36%-ка артып киткән. Лаборатория тикшерүләре нәтиҗәсендә шәһәрдә грипп вирусының бер генә төре ачыкланган. Бу атнада һава торышы шартларына бәйле рәвештә авыручылар саны тагын да артыр дип көтелә. Грипп эпидемиясе 2-3 атнадан кимүгә таба бара башлаячак дип фаразлый табиблар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Редакциягә кайнар нокталарда хезмәт иткән шәһәрдәшебез ярдәм сорау мөрәҗәгать итте. 10 ел элек хезмәттән кайткач, ир-ат ташламалы торак алуга чиратка баса. Әмма сугыш ветераннарына тиешле торакны һаман да ала алмый. Илнур Закиев туганнарының фатирында бүген дә яшәргә мәҗбүр. Было уж разное, и товарищи теряли. Илнур Закиев Чечняда хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан. Армияга 18 яшендә 2005 елның ноябрендә китә. Контракт буенча башта Грозный районында, аннары Урус-Мартанда хезмәт итә. Аңа террорлыкка каршы операцияләрдә катнашырга туры килә. 2 елдан соң исән-имин өенә кайта. Торак шартларын яхшырту өчен чиратка баса, әмма чираты һаман килеп җитмәгән. Аппарат президента Казань. Ярдәм сорап Илнур төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать иткән. Оборона министрлыгы һәм Россия президенты аппаратына да хатлар язган. Җавап бер: хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан ветераннарга торак бирү мәсьәләсен җирле үзидарә хәл итә. Әмма ветеран белгечләрдән тулы һәм төгәл җавап алу урынына мыскыллый торган сүзләр ишетергә мәҗбүр. Бардым исполкомға, мен айттылар, бір 50 ел күтсәгіз, может быть, оларсыз деп. Мүмкін оларсыз квартир, мүмкін биберлер деп. Аннары бардым мэрияға. Мэриядән мен айттылар, безнең подъездлар и подваллар беттеләр мені қунып шығырға шунда да болады.
Соңғы тапқыр ветеранның хузурына шәһәр хакимияте җавап биргән хаттан цитата. Сезнең торак шартларыгызны яхшырту гамәлдәге закон нигезендә исәпкә куйган вакыттан алып чират тәртибендә башкарылачак. Илнур исемлекнең азагында 6 ел көткән инде. Әгәр белгечләр биргән җавапка ышансаң, шәһәрдәшебезгә тагын 44 ел көтәргә туры киләчәк әле. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан порталынан Россияныкіне. Шәһәрдәшләр республиканың дәүләт хезмәтләре порталына күнегергә дә өлгермәде. Аларны яңа үзгәрешләр көтә. Хәзер барлык хезмәтләрдә идентификация һәм аутентификация бердәм системасы, ягъни ЕСИА аша Россия порталында башкарылачак. Яңалыкны беренче булып кемнәргә сынап карарга туры киләчәк? Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Шулда пенсия фондына 5%-тан артык шәһәрдәш ой сайын дәүләт хезмәтләре порталы аша мөрәҗәгать итә. Бу сан тагын да артачак, ди идарә җитәкчесе Эдуард Фаттахов. Бүген биредә 2 Татарстан һәм Россия порталлары гамәлдә. Инде узган елның 1 июненнән күп кенә хезмәтләр нәкъ менә Россия сайтында шәхси кабинет аша алып барыла башлаган. Татарстан порталы аша исә нибары иминiyet кертемнәрен түләргә, пенсия күләмен һәм стажны карарга, ана капиталы буенча мәгълүмат алырга мөмкин. Я считаю, что правильно делают, что... Минемчә, порталларны үзәкләштерү файдага гына. Барысы да бер урында булачак. Бу уңайлы. Дөрес, кайберәүләр Мәскәү ерак, сервиста проблемалар килеп чыкса, аларны хәл итү авыр булачак дигән фикердә. Ләкин монда бернинди авырлык та юк. Тәкъдим теләкләребезне шунда ук Мәскәүгә җибәрәбез. Алар исә тиз арада хәл ителә. Пенсия фонды өчен бер порталдан икенчесенә күчеш катлаулы булмаячак. Әмма мәктәпләр өчен үзгәрешләр бар. Татарстанның шул исәптән чаллының уку йортлары барысы да Республика дәүләт хезмәтләре порталында электрон мәгариф бүлегенә тоташтырылган. Тик хәзер аның аша барлык хезмәтләрендә үтәп булмый. Һәрбер мәктәпнең үзенең сайты бар. Һәм башка елларны инде ата-аналар бу сайтка кирип, электрон заявлениене шуннан бирсәләр, бүгенге көндә мондый мөмкинлек юкка чыкты. Чөнки бу электрон заявлениеләрне без инде ата-аналарга инде әйтәбез, үзләренең кабинетларында биргә кирәк. Шалын мәктәпләрнең һәрберсенең керү ишеге янында ук электрон Татарстан дип исемләнгән информатлар куелган. Һәм ата-аналар кирәк булган очракта мәктәп картасы бүлегенә кирип, баланың туклануы өчен акча түли алалар иде. Ә инде дәүләт порталына, Россия дәүләт порталына күчкән очракта нинди үзгәрешләр булыр, бу хакта әлегә ата-аналарга рәсми аңлатма бирүче юк. 1 сентябрьдән электрон көндәлекләрне дә бартык Россия порталы аша гына карап булачак. Моның өчен ата-ана сайтта шәхси кабинетін булдырырга тиеш. Шалынның мәгълүмати методик үзәгендә әйтүләренчә, бу катлаулы түгел. Для того, чтобы получить Бердәм системада теркәлү өчен гадәти процедураны үтү генә сорала. Моның өчен шәһәрдәшләрдән Россиянең дәүләт хезмәтләре порталына кирип, ИНН, СНИЛС һәм паспорт мәгълүматларын күрсәтү кирәк. Система аларны тикшерә. Мәгълүмати методик үзәк белгечләре әйтүенчә, бердәм системада кешенең шәхси мәгълүматлары күпкә якланган булачак. Порталдан порталга күчеш өчен әзерлек узган ел ук башланды. Үзгәрешләр шулай ук ЮХИДИ түләүләренә салымнарга да кагыла. Гомумән, иртәме соңмы барлык хезмәтләр бердәм система аша башкарылачак. Лейсан Ханова, Дмитрий Речеев, Алексей Иванов, Яңалыклар. Балалары 1 сыйныфка керәчәк ата-аналар нәкъ менә Россия порталына мөрәҗәгать итәргә тиеш булачак. Мәктәпләр мәгариф идарәсе карары нигезендә гаризалар кабул итә башлады. Булачак укучылар белем бирү учреждениеләренә берничә ай дәвамында әзерлек курсларына йөрде. Хәзер ата-аналар балаларының кайсы мәктәптә укыячагын хәл итәргә тиеш. Безгә кирәк гаризалар булачак һәм балаларның свидетельстволары о рождении дибез инде. Туу турында белешмәләр кирәк була. Һәм ата-аналар әле госуслуг порталында да бирергә мөмкинлекләре бар. Алар гаризаларны электрон формасында бирәләр. Санкцияләр комбинат үсеше өчен файдага булды. Халык предприятиесе юбилей ел уңаеннан нәтиҗәләр ясый. Камал театрының тиздән шоуда гастрольләре башлана. Шәһәрдәшләргә нинди спектакльләр тәкъдим итәчәкләр? Артистлар бу хакта журналистларга сөйләде. Бик нык уйландыра торган спектакль. Менә бу действительно кеше ир белән хатынның берсенә булган мөнәсәбәтләре тормышта яшәгән. Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений.
Güzel Urazova bilan Ildar Hakimov bizda qonaqda. 7 Mendeleyevskida, 8 Olabug'ada, 9-10 mart kuni Yorshalli Sarasadıkova ismidagi konsertlar zalında. Уже сегодня беспроцентная рассрочка до 36 месяцев на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. Открылся новый современный клуб единоборств. Набираем группы для занятия в секции бокса и кикбоксинга от 7 лет. По адресу город Набережные Челны, проспект Мира, 904А. 10 февраля на сцене органного зала профессор органа и органной композиции Джованни Клавора Браулин, Италия. Зацени, какие цены в корпорации «Центры Селдом». Телевизор за 14 990, а диван всего за 14 500. Яңалыклар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Санцеллер комбинат үсеше өчен файдага булды. Сергей Титов исемендәге катыргы кагаз комбинатында шулай диләр. Шәһәр бюджетын формалаштыручы икенче предприятие быел 35 еллык юбилейын билгеләп үтәргә җыена. Бүгенге көндә биредә 2000 га якын шәһәрдәшебез эшли. Комбинат юбилейын нинди нәтиҗәләр белән каршы ала һәм үсештә Санцеллерның роле нинди? Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Гофры тары җитештерү фабрикасында эш тәүлек буе туктап тормый. Бирдә гофры катыргы җитештерәләр. Производство ачылуга декабрьдә 30 ел тулачак. Ул катыргы кагаз комбинатында иң беренчеләрдән булып сафка баскан. Бүген гофры тары фабрикасы заманча тулысынча автоматлаштырылган производство. Бирдә хәзер модернизациянең икенче этабы бара. Гофры тары фабрикасына 30, ә комбинат эшли башлаганга 35 ел булачак. Икътисади кризиска да карамастан предприятие 2015 елны 25% үсеш белән тәмамлады. Генераль директор Андрей Фомичев әйтүенчә, бу 10 елга якын алып барган сәясәт һәм коллектив хезмәт нәтиҗәсе. Соңгы елларда гофры производство катыргы һәм кагаз фабрикаларында җитди яңарышлар булды. Мы отказались полностью. Без хәзер чималны сатып алмыйбыз. Производство өчен 100% үзебезнең материал тотыла. Бу беренчедән үз кыйммәтне киметергә мөмкинлек бирсә, икенчедән сыйфатны күтәрергә ярдәм итте. Үз чиратында көндәшлеккә сәләтебез артты. Даими модернизация, яңа технологияләр һәм җиһазлар сатып алу яхшы нәтиҗәләргә ирешүдә төп этәргеч булып тора. Бу безнең лозунгларыбызның берсе. Ә инде 2016 елда үсешне узган ел белән чагыштырганда 3,5%-ка арттыру бурычы тора. Җиңел булмаячак, тик безнең моның өчен бөтен шартлар да бар. Хәтта санкцияларда файдага булды диләр предприятиедә. Нәкъ менә улар аркасында җирле җитештерүчеләрдә үсеш күзәтелә. Бу исә үз чиратында комбинат ясап чыгара торган продукцияга сорауны арттыра. Вот я увидел здесь цилиндр наката, полотно бумаги и рулон бумаги. Генераль директор кабинетында бары тик комбинатның үзендә ясалган картиналар иленгән. Тик шулай да чит ил товарларыннан башка булмый. Бу беренче чиратта технология һәм җиһазларга кагыла. Евро һәм доллар бәясе көн саен үскән бүгенге көндә комбинат аларны чит илләрдән зур суммага кайтарырга мәҗбүр. Коллектив у нас сильный. Коллектив көчле безнең. Даими бездә барлык хезмәткәрләр дә акционерлар булып тора. Бу иң мөһиме. 2016 һәм 2017 елда да үз алдыбызга куелган барлык бурычларны башкарып чыга алырбыз дип уйлыйм. Инде узак еллар дәвамында комбинат һәр яктан хезмәт хаклары, яңа технологияләр кертү, социаль якланганлык буенча әйдәп баручы предприятиеләрдән санала. Комбинатның 35 яшьлек юбилей елында бу аеруча мөһим. Төп тантана июнь аена планлаштырылган. Тик шулай да чаралар ел әйләнәсе дәвам итәчәк. Лесен Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Киләсе атнада Галескер Камал артистлары гастрольләр белән безнең шәһәргә килә. 12 февральдән 16-сына кадәр энергетик мәдәният сараенда 5 әсәр сәхнәләштереләчәк. Элегрәк Камал артистлары шәһәргә 2 елга бер тапкыр килсә, хәзер исә халык соравы буенча ел саен килә башлады. Әмма барыбер урыннар җитми ди шәһәрдәшләр. Бу килүдә артистлар чаллы халкын нинди спектакльләр белән сөендерер, хәбәрчебез ачыклады. Жан Кисәккәем, Галия Бану, Сиясеңме, Сөймисеңме, Мәхәббәт ФМ һәм Гыргыри кияүләре. Камал театры бу юлы 5 спектакль белән килә. Сиясеңме, Сөймисеңме әсәрнең премьерасы 2014 елда гына булды. Нибары 4 актер уйнаган әсәрдә төп рольләрдә Равил Шәрәфиев һәм Дания Нуруллина. Сөйгән, сөймиме дип, шәшәк тажыда юлыкканың булмады. Он нәрсә калды. Акрамаш кызмәйтә.
Дания Нуруллиның театрда эшләвенә быел 50 ел тула. Ярты гасыр дәвамында бер тапкырда әби ролен башкарганым юк иде әле ди актриса. Хәзер карчык роле иң яратканнарына әйләнгән. Гомумән бу әсәр бик гыйбрәтле ди Татарстанның халык артисты. Бик нык уйландыра торган спектакль. Менә бу действительно кеше ир белән хатынның берсенә булган мөнәсәбәтләре тормышта яшәгән. Менә ничек була икән, һәм ничек булырга кирәк икән. Бик күп сораулар монда. Менә халык ни өчен үзе кулын чабып, үзе менә шулай катканда басып торалар. Зритель чыгып китә алмый сразу. Флорид Бүлеков әсәре буенча куелган сөясеңме сөймисеңме спектакленә билетлар бер атна элек сатылып беткән. 630 урынлык энергетик мәдәният сараенда бары тик көндезгә 12дә куелучы Галия Бану әсәренә генә билетлар калган. Театр җитәкчелеге киләсе гастрольләрдә әлеге хатаны төзәтергә сүз бирде. Сезнең кызыксынуыгыз безнең өчен бик кирәк һәм киләчәктә репертуарны төзегәндә инде әлбәттә без бу әйберләрне бөтенесен карыйбыз. Без бит ничек репертуарны төзибез һәм 2нче елга мәсәлән шул ук февраль аенда без аны дәвам итәргә телибез. Февраль аенда шулай ук 2нче елга да 17нче елга да килергә. Ул вакытта инде менә сезнең сүзләрегезне искә алып без инде икешәр тапкыр куярбыз спектакльләр. Быел шәһәрдәшләр беренче тапкыр театр артистлары белән очрашырга теләк белдергән. Очрашулар 12 февральдә 4нче мәктәптә, 14 февральдә 2нче гимназиядә узачак. Камал театры актерлары чакыручылар булса, оешмаларга да, башка уку йортларына да аралашып утырыр өчен барырга риза. Әгәр дәген тышкы якта ничектер театр эшеннән чыкмасын ул тегеннән чыксын. Сезнең тамашачы ягыннан чыкса, инициативагыз. Ул чагында әйбәт була. Сез риза. Без риза, әлбәттә, без риза, без хәттәген оештыра алабыз аны. Камал театры Чаллыдагы гастрольләрен Галия Бану драмасы спектакле белән ачып җибәрә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүгенге менә шулар яңалыклардан соң ачыктан-ачык сөйләшү, откровенный диалог тапшыру эфирга чыга. Туры эфир студиясендә кунакта психоневрология диспансеры баштайбы Иосиф Беккер. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз, исәнмесез булыгыз.